Бәхет иртән эшкә куанып бару, кич белән өйгә шатланып кайту дигән фикер белән тулысынча килешәм ди Әминә Нәҗмиева. Ул 34 ел Магнитогорск шәһәренең 2 санлы хатын-кызлар консультациясендә акушер булып эшли. Монда эш күп, но монда эш бик саваплы. Бер кая китмәшә, нитмәшә, рәхәтләнеп эшлибез. Эше турында сөйләгәндә аның йөзе тагын да яктырып китә. Бу горурлык хисе дә, 4 ел элек сайлаган һөнәрен яратуы да. Хезмәтенә булган мәхәббәт анда булачактан ук. Фельдшер туганының эшенә беренче тапкыр килгәч тә туа. 13-14 яшь булган. Мен күрдем, халат кигән, шул хәтле матур коридорда бара. Богиня сама, я говорю, ой, Раиса, я тоже хочу быть фельдшером. Она говорит, пожалуйста, учись, заканчивай медицинское училище. И вот шул хәтле вот тогда вот влюбилась, замечательно нашли вот. Үз йортында Әминә Сидык кызы барысында милли һәм дини горефләргә нигезләгән. Кухня, балаларны тәрбияләү, өлкәннәргә хөрмәт, үзара мөнәсәбәтләр. Үзе дә Ирен Аил дә Магнитогорскида туган. 2 бала, ул һәм кыз тәрбияләп үстергәннәр. Тамырлары белән Татарстанга бәйле икәнен яхшы беләләр Нәҗмиевләр. Әминә ханымның әтисенә 5 яшь була, бабасын гаиләсе белән мәҗбүри рәвештә Магниткага узатканда. Бабай без төрмәдә булган. 5 ел ана биргәннәр, әйбәт эшләгәч 2 елдан җибәрделәр. Килдем, ул монда эшләде, су ташыды кешеләргә. Самая ценная, оказывается, эта профессия была водовозчик, потому что воды не было в то время в поселке вот, спецпереселенцев. И Зарик Бабай ат белән суга барып, зур бочка, да, суларны кешеләргә апкиләдер. Ишәтергән суларны. Әбиебез, мәрхәбә әби, исеме ул намазларны гел ташламады. Ничек кенә авыр булмасын, алар үзләрне туган гореф-гадәтләреннән баш тартмаган. Күп еллар сакланып, хәзер ул Нәҗмиевләр гаиләсенең байлыгына әверелгән. Алар же дуалар кылып, дуа кылалар не только арвахларга, а безнең потомкаларга. Потом вот безгә внукларга, балаларга, внукларга, внучакларга ул 7 буен, кем айта 7 буен килә, а кем белә? Аллаһ Тәгалә только белә. Ничә буена килә ул. Дини йолалар, гореф-гадәтләр безнең тормышыбызга табигый рәвештә керде ди Әминә ханым. Кызы Әлфия белән ул Уфада Ислам университетының 3нче курсында укый. Белеме буенча мөгаллимә Әлфия 16 яшеннән ук ислам дине белән кызыксына башлый. Мы начали ходить на занятия, и Альбина Апа вот нас позвала на арабский алфавит изучать, и вот как-то потихоньку уже и на основу ислама мы пошли, и вот. А покрылась я именно с первого курса института. И вот с 18 лет хожу в хиджабе, альхамдулиллах. Белемаларга яш юк. 10 яшьтән булга, 80 булса да, айтарга ярамый, ой, мен уже кварт, минем хатырым юк дип, мен укымыйм. Ярамый шулай айтарга. Аллаһ Тәгалә ул юлны ачса, кешегә хатырын да бирә, исәнлеген дә бирә, гомерне дә бирә. Рамазан айында минем улым өйләнмәгән эшел бу. Шәбап кенә килә. Ани, кая намазлы бирәле. Ой, минем анем дә монда булды. Шул хәтле шатланып иде. Намаз, дугалар Нәҗмиевләрнең гаилә бәхетенең һәм иминлегенең аерылгысыз билгесе булып тора. Гореф-гадәтләрне үтәү яшәргә ярдәм итә ди, буыннан килгән бу традицияны гаиләсендә саклауны үз иңенә салган Әминә ханым. Спокойно, тыныч кына терраса. У нас нет этих никаких споров, да, никаких альхамдулиллах. Нәҗмиевләр тормышында дини гореф-гадәтләрнең ни дәрәҗәдә мөһим булуы турында гаилә башлыгыннан да сорадым. Понимание между супругами, порядок в доме, достаток. Хатын-кыз бәхетле гаиләдә, да, это когда есть вот такая сильная, так сказать, стена возле тебя. Когда ты знаешь, что всегда защитит, всегда поддержит. Нәҗмиевләр гаиләсенең рухи байлыгын аларның балалары да үз гаиләләренә күчерәчәк һәм инде үз балаларына тапшырачак. Борындан килгән традицияларга нигезләнгән гаилә бердәм һәм ныклы була ди бу гаиләнең учагын саклаучы Әминә ханым. Ә ныклы гаилә, ныклы милләт дигән сүз. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.